Габдрашит Хосейновка хөкүмәт бүләген район башлыгы урынбасары Озат Әхмәтҗанов тапшырды. Ул шулай ук юбилярга түбәтәй бүләк итте һәм күчтәнәчле пакет та бирде. Сиңа инде исәнлек, саулык, сәламәтлек булсын. Әле шундый матур, төзек үйләрдә, шундый тыныч дөньяларда рәхәт итеп, менә апа белән яшәргәсен сиңа. Һәм киләчәктә дә әле менә оныкларыңа, улларыңа, кызларыңа кирәкле булып, аларга бер таяныч булырга насыйп булсын, ярамы? Быел Габдрашит агага 85 яшь тулды. Дуңгызчылык фирмасында терлекче булып эшләдем ди ул. Аларның буыны бала чактан эшкә җигелеп, гомер буе колхозда тырыш хезмәт куйган буын. Әтиемә 8 яшь булганда аның әтисе үлгән. Әтием 13 яшеннән колхозда эшли башлаган ди ветеранның кызы Ләйсән. 41 ел фирмада эшләдем. 41 ел. Салаф абый килә торганы, алайда син бар. Бүтән эшне алып барасың ди торганы. Ey Raşit abi, senin bilen işlevi rahatta endi bir süt etmeysen bitsin, eşek sütde bilmeysen sen deyip aytargany. Юбилярның шурдашы, дусты, җирлек ветераннары җитәкчесе Мөҗәһидән Мортазин да яшьлек елларын искә төшерде. Gel firmada işledik, maktalı işledik, orayı naşar yaktan iskelmedik, araksı vermedik, kemeksini tatmadık. Gel dost bulduk, vatna sayın kurşup birişip yürübüz. Yiyisi günü minane betlep çöpütlep kaytıp gittim. Valda günlerde de hayırlı günler bulsun, isense varıp da isenlik savurulup, onlar da isenimin, bize isenimin yaşayıp, Huday Teala bulgan ömür içinde sağlıkını versin. Вәсима апа белән Габдрашит ага Хөсәйновлар 59 ел бергә гомер итәләр. Әле бик күп еллар аларга балалары Алис белән Ләйсәннең гаиләләренең кадер хөрмәтендә яшәргә язсын. Мөнира Арсланова, Динар Минхаҗев, Муслим телевидениесе.